Cemaat mene Türk kardeşlerimiz kile de şuşunda mene kişi bilen şeyler kaç vakıtta hatta mene kibitте ayteler. Alların akşamları jitmeyim alarının ne kırıp konfet alalar diye mene şulay kilip şeyler işip giteler alar mene şulay şileşip. Şahın erkeği hanı? Gördünüz mene bizde mesela menine kızıksına başladım mene şunsa bilesim kile bizden Tatar meselen kaydadır yaşı şit tübeklerde allar mene şulay Tatar kafesi var mı? Menimçe alarda yoktur. Alар бик кызыксынмыйдыр менә шул бергә җыйналып кич белән сөйләшеп утырырга. Менә бу халык менә алар. Шул кызганып карарга була аларга көнләшеп. Алар никтер менә берлектен күрсәтәләр үзләрен. Ана кайдадыр шиләр, шунысы килеп сөйләшә. Менә хатта менә Төркиядә булганда да шул күзгә ташланадыр. Киләсең танымаган кеше янына сөйләшеп, ул синең белән сөйләшеп әйтеп тора. Мәсәлән, бездә базардамы Satuşu кайсы вакытта татар кешесеме алмасаң нәрсә дип торасың монда. Әйтмәсә дә ул күзләре әйтеп тора шул фикерне. Ул кайда булдым? Я Төркиядә, я ни Кипр утравында мәсәлән. Evet дип тора. Аңлыймы, юкмы? Тик ризалашып тора ул синең белән. Арада була инде мәсәлән, мине китеп барганда ул теге бер шофёры юлны итәс килмәде. Кипрда түгел инде булды бу хәл нидә? Төркиядә Стамбулдан мин барганым паром белән Яловага. Яловадан соң аннан барга кирәк Юкчидар, анда бер авылга шофёр нигәдер яратмады. Сөйләшәсе килми, мин сорыйм, кайда миңа төшеп калырга? Менә нәрсә Мутлу дигән шуның исемендәге мәдәният йортында дип ул сөйләшми мин белән. Мин нәрсә әйтергә белмим инде аптырап. Шунасын ачуланганым. Инде мине белән автобустан төште бер аксак төрк, аксак азар йөри. Әйдә дим, мин сиңа күрсәтәм аны дип 20 менә аксап бер айга тауга менеп киттек. Шул тауга мине озатып бит күрсәтте шуны менә, күрдегезме? Шулай хатта нителәр. Анда әйттем бит бер чакта мин урыс телендә булды шундый. Стамбулда китеп барасың мәсәлән, юлны сорыйсың, ул сиңа 2 кварталны озатып куя. Аллаһ разый булсын дисә, бик шатланып китә ул шулай. Файдасы килә. Менә җәмәгать безгә татарга шундый җитми, безнең нәрсә менә нинди сәбәпле кызганычка каршы белмим. Менә әйтәсе килә. Алар бит төркләр. Электән килгән алар төрккә әйләнгәннәр, төрле милләт вәкилләре. Сез аны бераз башканы җитәкчесе, аны теге илдән алар хата грузин дип әйтәләр аны. Ул шул яктан ди. Алар һәммәсе шунда таралып ирип шул түрк дип һәммәсе түрк дип үзен саны әйтәсе килә. Менә монда да килеп алар мәсәлән үзләрен тота беләләр. Мин Одессада барганда шул теге анда бар Рышельевская, шунасын Арнаутская, малай түгел, большая Арнаутская, шуның теге ике урам кушыла, шунда гарәпнең мәдәният мәркәзе бар анда мәсәлән. Шунда намаз укый торган бүлмәләр бар, мәчете бар. Шунда мин мәчеткә киләм дә йома сайын, шунасын инде 2 кафелары бар төркләрнең. Кирип сөйләшеп, күңеләшеп чыгып китәм анда. Төркләр белән сөйләшеп. Хатта менә кафелары бүтән барасың шәһәрдә, кыйбат, тавык шурпасын ясыйлар. Алар минем теге абыйымның мәрхүм кызлары әйтә, анда абый ди ул ни ди, тавык ди ул монда ди, әллә инде гормоннар тутырганнар, дарулар тутырган тавыкларын дип. Кая барасың инде? Шунда 22 ме, 21 ме гривна түлисең мәсәлән, гривнасы 2,5 сум ие. Шуны түлисең дә 2,5 ме? Кызганычка каршы оныттым әле 3,5 ме? Оныттым инде ни хәтле булды инде ул. Теге Молдованың лей мәсәлән 4 сум буладыр. Бу безнең акчага ни хәтле әллә 3,5 булды. Кызганычка каршы әллә 2,5 оныттым инде. Шуны ашыйсың инде кая китәсең? Сыйыр итенә булмый. Менә монда керәсең, ул теге шул түрк кафеларына, анда ит, сыйыр ите, кисәк пешергән шундый тәмне, бик алай кыйбат та түгел менә. Түрк кардәшләребез шул кирип шунда ашыйдыр, мин тамак туядыр ичмасам.
Тамак туй анда төрле тәмле нәрсәләр ашап, күңелләшеп бераз сөйләшәсең. Хатта мин бер вакытта әйтәм, миңа теге менә стакан кирәк, мин шул менә дусларым килә, эчәсем килә шул төрк стаканы бардак белән. Мин әйтәм, миңа сатып бирегез әле дип әйтәм. Азербайҗанда булганда, Бакуда килдем дә, киоскта сөйләшеп торам, әйтәм, менә мин кайткач та шулай искә төшереп, чәй эчеп утырасым килә. Ул әйтә, бүләккә ал ди ошо стаканды. Мин акчасын бирәм. Юк, кирәкми диде. Ярый әйтәм. Шунысын әйтәм, инде уңайсызландым, икенчесен сорарга уңайсызландым. Бу сатып бирсә, мин икәү дә алырым. Инде безнең теге шул Бакуда безнең белән йөргән бер Азербайҗан малае, егете, ир кеше. Шуның хатыны тора, тагы безнең юлга чыккан теге Чувашиядән егетләр, шулар чәй эчеп торалар. Мин килдем дә, мин әйтәм, менә шулай, икенчесен аласым килә. Килдем дә, башта сорадым, теге мин әйтәм, чәй биреп торган адәмгә, мин әйтәм, ир кешегә. Мин әйтәм, сатып бирмисеңме? Ул өндәми. Шунысы шул теге өстәлгә килдем дә, теге әйтәм бит, Азербайҗанның хатыны тора, тагы теге безнең юлдагы иптәшләр. Шунысын Азербайҗан хатыны әйткән, менә шулай. Ул әйтә, урла ди, сатмагач ди. Ул хуҗасыз бит сата алмый, хуҗасы белсә, аны урыша. Урлаган чакта ул бер нәрсә әйтте, хуҗасына әйтми. Монда сатып бирсең дип, хуҗасы аны урышырга ихтимал мөмкин. Шуңа күрә ул куркып, инде мин аны алдым да, күз алдына теге чәй бирүче күз алдына шул бер, алар армут дип атыйлар. Армут ул теге груша дип атый. Шул формада алар түрк бардагын шул армут дип атыйлар. Шул армутны күз алдына кисәгә салганым. Теге Азербайҗан ханымы миңа әйтә, менә савытында кичкенәне ал инде, нәрсә дип бирде. Менә әйтә, яри кайтып шул, мен әйтәм, Азербайҗан дусым килсә, кунакка мен әйтәм, шул икәүләп чәй эчәрбез рәхәтләнеп. Аны бит савытыннан да тора, җәмәгать, менә нәрсәдән чәй эчәсең, мәсәлән, савыттан да тора тәме. Мин мәсәлән сөтле чәйне тик менә шул пиала белән эчәм. Пиала дигән теге каса дип әйтәбез, мәсәлән. Кара чәй мин шул теге төрк бардагы шунарга армутмы дип шунага салып эчәм, мәсәлән, шикәр белән, нәрсә белән. Ул аерып тора икән. Элек мин японларда бер тулысынча церемония бар ди чәйнеке. Мин аны ышанмаганым. Нигә мәйтеп шул кыланалар? Ул ни икән? Ул аерылып тора икән, хатта. Нәрсә эчәсең, мәсәлән, кымызны мин мәсәлән шул каса, зур каса белән эчәм, кичкенәрәк уртасы каса белән, мәсәлән, мин аны стаканга салып эчәлмим кымызны. Җәмәгать, мин менә аптырыйм, менә түрк кардәшләребез, алар суык җиргә килгән. Хатта менә таҗикларны ел яктан шунда килгәннәр. Мин менә Оренбур өлкәсеннән килгән кеше, мәсәлән, бездә елрак бер 3 градусмы, мәсәлән, икенчедән анда корырак һава. Аннан мин менә моннан китсәм, ул якта чирләмим, салкын тими. Аннан монда китсәм, шулык салкын тия, чөнки монда дымлы, Татарстанда менә сәламәтлеккә зыян килә. Алар менә шул Төркиядән киләләр, ел яктан. Бердә зарланмыйлар, сездә салкын икән. Хатта бер төркмен малае, студент, пединститутның тулай торагында янында скамьяда утыра. Мин шунда торганым бер вакытта, әйткәнем, килеп сөйләшеп утырсак, менә шунда Татарстанда яшисем килә. Мен әйтәм, бездә бит салкын, менә җәйдә салкын. Юк, сездә җәйдә яхшы, бездә бик иссе, яман иссе бездә. Инде төркмән шулай дигәч, инде иссе дигәч, инде коры, коры булгач алай түзәсең. Мәсәлән, мин менә Таҗикстанга шуннан очканым, бездә яңгыр, иртә белән самолетка барырга кирәк, Казанга. Мин инде бер кызганып куйдым, инде нигә мен әйтәм, менә мин рәхәтләнеп, шу яңгыр бездә күңелле, нәрсә дип. Таҗикстанга барган, анда бездә монда 30 булса, анда 45 50-гә якын, мәсәлән. Шунда да мен әйтәм, теге һава коры булгач, җиңел ничтер, ничек кичерәсең, җиңел менә. Һава торышы шуларда яхшы инде менә. Шул яктан. Җәмәгать шул белән тамамлыйм, менә бер төп темага сөйләп булмады инде. Шунда да бәлки сез канагать булырсыз, мин шулай дип ышанам инде. Исән сау булыгыз, сәламәтлек һәммәгезгә.